Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Урамда кар, синоптиклар алдагы көннәрдә дә явым-төшем булады. Юлларны чистартып өлгерәләрме? Канализациясе килә, сулап булмый. 38-нче комплекста яшәүчеләр белән Эльвина Андрова очрашты. Аңа карап, Ватан ана мемориалын булдырганнар. Картиналар галереясының беренче җитәкчесе Гөлсәбирә Хакимова 95 яшьлек юбилеен бәйрәм итә. Һава торышы шәһәр тормышына үз төзәтмәләрен кертте. Юллар һәм тротуарлар кар белән капланды. Шәһәрдәшләр машиналар йөрү өлеше тараюга, колея һәм бозлауыкларга килүгә зурлана. Коммуналчылар кар чистартырга җитешәме? Лилия Гатина ачыклады. Ольга Семеновага көн сайын балалар поликлиникасына барырга туры килә. Бүген иртән медучреждениегә кадәр коляска белән чистартылмаган тротуар буенча бару җиңел түгел иде ди ул. Мы ходим в основном до поликлиники, вот это места очень редко чистят. То есть нам очень неудобно с колясками. Сейчас шли на минут 10-15 вот с этого дома. Очень долго, неудобно, и ребенок замерзает. Машина йөртүчеләрнең иртәсе машиналар чистартудан башланды. Бер төн эчендә явым-төшемнәр күп яуган. Квартал эчендәге юллар һәм шәһәр проспектлары чистартылмаган. Нәтиҗәдә юл боткага әйләнгән. Колея уже появляется, уже так набивается уже снег, уже плотно, уже таскает машина, уже сейчас уже начинает. Мокрый снег идет и идет, липнет. То есть как бы если чистить не будут, то сейчас станет город. Һава шартларының начараюы сәбәпле дәүләт автоинспекциясе машина йөртүчеләргә юлларда аеруча игътибарлы булырга киңәш итә. Җәяүлеләргә дә сак булырга кирәк. 2 көн эчендә генә шәһәр транспунктларына 600-дән артык кеше мөрәҗәгать итте. Прежде всего, надо быть очень сосредоточенным зимой. Нельзя зимой ходить, как летом. Вот. Внимательным надо быть крайне. Это первое дело. Во второе дело надо обратить внимание и на обувь, конечно. Обувь должна быть зимняя, мягкая. Чем она мягче обувь, тем она больше прилегает к поверхности, по которой мы ходим. Значит, больше трения. Махсус техника күчәйтелгән режимда эшли. Сменада 88 машина һәм 103 кеше кар чистарта. Синоптиклар алдагы көннәрдә дә явым-төшем көтелә дип хәбәр итә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Сула булмый, подъезда канализациясе тора. Чалтываның кайнар элемтәсенә 38-нче комплекста эшләүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, берничә көнлек йортта начар ис барлыкка килгән. Башта лифтта, ә хәзер бөтен подъезд буенча таралган. Хезмәт күрсәтүче оешмага мөрәҗәгатьләр нәтиҗә китермәде ди шәһәрдәшләре. Урынга Эльвина Андрова чыкты. Бу подъездда чиста, күптән түгел генә биредә ремонт узганы күренеп тора. Ләкин монда керү белән борынга бик яман ис килеп бәрелә. Аның каян килеп чыкканы билгесез. 38-05 йортында яшәүчеләр бер атна чамасы канализация исен суларга туры килә ди. Башта ис лифта гына булган, хәзер бөтен подъезд буенча таралган. Биредә яшәүчеләргә җәяү йөрергә туры килә. Лифтка бер көннең дә керәсе килми. Хезмәт күрсәтүче оешмага мөрәҗәгатьләр нәтиҗә китермәгән. Идарә итүче компанияга мөрәҗәгать иттем. Язып алдылар, жалобаны инде, белмим. Карарбыз диделәр, сантехниклар килеп карарлар диделәр. Ис һаман да бар. Башта ул электән әз генә сизелә иде. Элек ул менә яшелчә эшергән ис шикелле булып чыгып килеп тора иде. Берәр атна чамасы бар инде. Лифтка кирсәк, ис шундый канализация исе шикелле. Подъездда салкын, ис фатирга кермәсен өчен тәрәзәләрне ачырга туры килә. Мондый шартларда яшәү мөмкин түгел дип зарлана шәһәрдәшләр. Хезмәт күрсәтүче оешмада начар иснең барлыкка килүенә 2 сәбәп бар диделәр. Кайнар су турбаларының өзелүе һәм канализация турбасы тыгылуы. Без шалтыратканнан соң коммуналчылар хатаны төзәттек дип белдерде. Икесенә устранили, канализационный тик ясадык, засорны тоже пробили. Это нормально, хәзер бүген санобработка үткәрдек подвала. Бу йортта аварияләр еш була, шуңа күрә сантехник тиз арада аны төзәтергә өлгермәде ди Рөстәм Хәмитов. Аның сүзләренә караганда, кайнар су белән тәэмин итү системасы тузган. Коммуналчылар шәһәрдәшләрне бераз түзәргә өнди, ис якын арада юкка чыгарга тиеш. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр сезнең дә берәр нинди проблема, бер часа шатыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз.
Қытай студентларының каникуллары ұзайтылды. Россия Мәгариф һәм фән министрлігі шул хақтағы указны имзалады. Бу коронавирус таралуыны профилактикалау мақсатынан эшләнде. Қытайға каникулға қайтып кеткен студентлар 2 мартқа қадар туған якларында қалырға мәжбүр. Министрлік білім беру учреждениеләренә Қытайдан келген студентларны дистанциялы оқу мөмкинлеге белән тәэмин итәргә тәкъдим итте. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов шулай ук республикада коронавирус белән көрәш буенча штаб булдырырга кушты. Аны вице-премьер Ләйлә Фазлыева җитәкли. Ул республика халкына дөньяда вирус белән бәйле вазгыять турында хәбәрләрне җиткереп туруны сорады. Татарстан табибларына республика хөкүмәте грантын арттырырга телиләре. Читтән килүче табибларга торак шартларны җайлар өчен 500 000 сум грант бирелә. Нигездә бу социаль ипотека буенча фатир алу өчен 2020 елда Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгы грантны 800 000 сумга кадәр арттыру тәкъдиме белән чыгарга ниятли дип хәбәр итте сәламәтлек саклау министры урынбасары Илдар Фатихов. Ул шулай ук узган елны 128 гранты бирелгәнен, барлыгы 946 грант тапшырылганын, 3 ел дәвамында яшь белгечләргә өстәмә акчалар түләнүен, быел 460 яшь белгечкә дәүләт ярдәме бирелүен белдерде. Министр урынбасары табиблар өчен арендала торак булганында искәртте, вакытлыча кулланышка бирелә торган фатирны муниципаль берәмлек башкарма комитеты һәм медицина учреждениесе кушылып финанслый. Балерина булырга хыялланган, әмма картиналар галереясы директоры булган. Гөлсәбира Хакимова Чаллының Вата-ана мемориаль комплексы үрнәге булып тора. Февраль айында картиналар галереясына нигез салучыларның берсе үзенең 95 яшьлек юбилеен билгеләп үтәчәк. Ул хезмәттәшләре белән очрашып, тормышыннан җылы хатирәләр белән уртаклашты. Шәһәр төзелгәндә илнең төрле почмакларыннан меңләгән кеше килә. Рухи тәрбия турында да онтырга ярамый иде дип искә ала Гөлсәбира Хакимова. Ул вакытта ук мәдәни объектлар төзү турында уйлый башлаганнар. Гөлсәбира ханым әле дә беренче күргәзмәне хәтерли. Первым, кто нам пришел с этими картинами, это был музей изобразительных искусств Татарской Республики Петров Юрий Иванович. Есть фотографии, как мы открывали выставку. И что интересно, привезли картины высокого класса. Это и Шишкин, и Репин, и Суриков. Гөлсәбира ханым балерина булырга хыялланган, хореографияны яраткан. Иҗатка мәхәббәт балачактан ук бар иде дип сөйли шәһәрдәшебез. Язмыш аны танылган рәссам Илдар Ханов белән очраштыра. Ул Гөлсәбирәне Чаллының Ватан-ана мемориаль комплексы үрнәге итеп алган. Тик бу хакта хатын-кыз берничә елдан соң гына белгән. Когда я посмотрела это лицо, мне оно не понравилось. Я ему говорю, ты что же это, получше, красивее женщин не нашел, что ли? У тебя женщина не особенно красивая. У нее губы как-то не так, и груди слишком большие. Я не знала, что он вроде того, что под меня. Но мы с ним контактовались очень часто, контактировались. Он интересовался городом, людьми, интересовался моей жизнью. Шәһәрнең картиналар галереясында Гөлсәбирә күптәнге танышлары белән очрашты. Ул яшьтә булуына карамастан, ул иҗаттагы заманча идеяләр белән кызыксына. Галереяда быел юбилейларга бай күргәзмәләр. Алар ТССРның 100 еллыгына, Гөлсәбирә Хакимованың 95 еллыгына, галереяның 40 еллыгына багышланачак. Күргәзмә залында капиталь ремонт үтте. Ул танымаслык булып үзгәрде. Картиналар галереясы эшләгән дәврдә биредә танылган рәссамнарның да, яңа эш башлаучыларның да меңләгән эшләре тәкъдим ителде. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Кировская обувная фабрика принимает обувь в любом состоянии на ремонт в фабричных условиях. 1 и 2 февраля в 6202 остановка электротехников. Эффективное лечение воспалительных заболеваний у женщин. Прием ведет опытный врач-гинеколог. Урологический центр «Урамед». Запись по телефону 49 22 10.